Башкортстандагы Каңгы Богады деген авылда ике бер туган бала яшәгән ди. Әниләре никтер кеше улын ныграк ярата. Кыйммәтле әйбер табып алып кайткач та аны типшигенә тоттыра. Улы улы Мөмеш Мөхәммәд үпкәләп идән чыгып китә. Сал ясый да Кара Иделдән Ак Иделгә кадәр йөзеп килә. Бурсык авылына килеп җиткәч, җәяүләп Гәрәй авылына кадәр күтәрелә. Шунда төпләнә дә. Бираздан Гәрәй байның кызына өйләнә. Бай үз чиратында аңа җирләрен бүләк итә. Мөмеш Мөхәммәд әлеге җирләргә Богады исемен бирә. Шунда төпләнеп яши башлый. Авыл күрнекле уллар һәм кызлар тәрбияләп үстерә. Татарстанның халык артисты Азат Тимершәех Богады егете. Богады шулай ук журналист, шагыйрә Ләйлә Дәүләтова эчендә туган авыл.